Хәерле көн, кул эшләрен яратып башкаручы хөрмәтле ханымнар! Мин үзем Урман асты Шынталасы авылыннан Ишниязова Рабига булам һәм сезгә үземнең башкарган кул эшләремне күрсәтеп китәргә телим. Кечкенәдән, мәктәптә укыган чагында ук чигәргә өйрәндем, башлангыч классларда ук чиктек тә, кружоклар белән дә эшләдек, бәйләү белән дә шөгыльләндек. Чигүнең мин шома чигүен, татар халкы бөтен хал, бөтенесе дә ярата торган чигү белән шөгыльләнергә яратам. Мин үзем чигүнең шома чигүен һәрвакытта яраттым. Һәм чигү өчен матур мулина җепләр без үскәндә дә бар иде, хәзер дә алар бар. Кулъяулыклар да чигәргә мөмкин, мендәр тышлары, тәрәзә япмалары, алар барысы да вакытында эшләнде. Хәзер заманалар үткәч, әлбәттә, бүтән төрле әйберләр дә чигәбез инде. Мин башта ике кат мулина белән чигә идем, ә хәзер инде өч кат мулина белән чигәм. Алай тагын да матуррак кебек. Ә кемнәрдер йон җебе белән дә чигәләр. Аның өчен ак матур ситса кирәк, әлбәттә. Аннары соң җепләр һәм менә шул төрле формадагы киерге кирәк була инде безгә. Менә шулай. Аннары соң инде эш беткәчтен, аны тирә-юнен крючоклар белән эшлисең, матур гына итеп бизисең бөтен мөмкинлегеңне биреп, һәм менә шулай матур гына күңел җылыңны салгач, матур гына эш килеп чыга. Чигү белән беррәттән мин бәйләүне дә бик яраттым. Крючокларның да төрлесе бар иде без укыган вакытта да, яшьрәк вакытта да, хәзер дә инде әллә инде крючоклар бар. Менә шулай челтәрләр бәйләргә инде, Төрле өлгеләрдән сөлге башларына, караватларга япмаларны, тәрәзәгә элгә торган пәрдәләргә без шулай челтәрләр бәйләдек. Һәм менә хәзер инде төрле җепләр бар. Ул җепләрдән инде нәрсә генә бәйләсәң дә бик әйбәт. Крючокларның да төрле формадагылары бар бит инде. Агын кирәкме, яшеле кирәкме җепнең. Менә шулардан шушы паласны да бәйләдем әле мин. Укучыларыма да үзем белгәннәрнең барысын да инде эш дәверендә әйтергә, өйрәтергә тырыштым. Һәм укучылар белән без конкурсларда да бик катнаштык. Алган бүләкләребез дә бик күп. Алар да инде гомер буе чигеп бәйләп кенә яшәмәсләр. Алай да инде мин инде бик канәгать, укучыларым белән зур конкурсларда катнашып, үзебез беренче урыннарны алып, үзебезгә шундый матурлыклар алганыбыз өчен мин бик рәхмәтле. Ана теге Менә мин үземнең кул эшләремнең кайберләрен күрсәтеп үтәргә телим. Менә болар мендәр тышлары. Ак мендәрләр һәрвакытта да кирәк. Татар халкында алар бик матур булып йөргәннәр. Кызлар кияүгә чыкканда пар мендәрләр чигеп барганнар. Ул элек тә шулай иде, хәзер дә шулай. Кемнәр кул эше белән шөгыльләнә. Менә сөлгеләр чигелгән шулай бит. Үзебезнең авыл исемен дә куеп чиктем инде мин аларны. Ә челтәрен шулай ук үзем бәйләдем. Үзем бәйләдем. Һәм менә сөлгеләр. Менә болар барысы да инде кул эшләре нә үземнең күңелемне салып эшләгән әйберләр. Алексеевскиның 300 еллыгына карата чиккән әйберләр дә бар. Бөек Җиңүнең 75 еллыгына карата чиккән әйберләр дә бар. Шулай иттереп инде батырлык, бөтен халыкның батырлыгына багышланган төрле кул эшләнмәле, эшләнмәләре бар монда. Менә монда минем кулъяулыкларның төрле үрнәктәгеләре бар. Шуларның берничәсен күрсәтеп китим әле. Менә алар инде истәлек өчен чигелгән әйберләр. Егетләрне озатканда чигелгән, туй вакытларында чигелгән кулъяулыклар. Һәм шулай ук үземнең яшьлекне искә алып чигелгән кулъяулыклар. Менә алар барысы да инде минем күңел җылымны биреп эшләнгән эшләр. Мин аларны барысын да инде күрсәтергә теләдем сезгә. Үземнең туган ягымны, туган илемне, торган җиремне зурлап, район гербларында чигәргә булдым. Үзебезнең район гербын чиктем, республика гербын һәм Россия гербын чиктем. Менә шуларга Бөек Җиңүнең 70 еллыгына өстәп, орденнар һәм медальләр дә чиктем. Менә алар барысы да менә шунда күргәзмәдә күрсәтелгән. Һәм аларга аларны инде мин төрле конкурсларда алып бардык без аларны. Район конкурсларына да, республика конкурсларында да катнаштым мин. Һәм алар белән шактый гына җиңүләргә ирештек, дипломнар алдык һәм менә аларның кайберләрен мин менә монда да куеп киттем. Шушы кул эшләрем белән Район үткәргән конкурсларда, республика конкурсларында да күп катнашырга туры килде. Һәм менә монда шул эш конкурсларда катнашканга алынган дипломнар һәм бүләкләрнең кайберләре куелган. Республика бүләге дә бар монда. Беренче дәрәҗәле, икенче дәрәҗәле дипломнар һәм инде миңа менә соңгы вакытта үзебезнең ветераннар советы биргән рәхмәт хаты да бар. Мин алар белән үземчә бик горурланам һәм алга таба да инде тагын да матуррак эшләр эшләрмен дип уйлыйм. Хөрмәтле кул эшләрен сөюче ханымнар, менә мин үземнең кул эшләремне сезгә күрсәтеп киттем. Әлбәттә, алар монда барысы да түгел, кем нинди эш белән шөгыльләнергә тели, кем тегәргә, кем бәйләргә, кем чигәргә тели, кем балаларына, оныкларына кофталар, оекбашлар бәйләргә тели, мөмкинлекләр бар хәзер, җепләрнең төрлесе бар. Барыгызга да уңышлар телим, исән-сау булыйк, рәхмәт! Хөрмәтле дин кардәшләрем! Менә бүген ураза башланган көн. Барыгызны да уразаның беренче көне һәм ураза ае белән чын күңелемнән котлыйм. Шушы ай барыбыз өчен дә муллыкта, байлыкта, исәнлектә-саулыкта үтсен, дөньялар имин булсын, дөньялар тыныч булсын, авыр кайгылар, авыр хәсрәтләр килмәсен, матур итеп үткәрсәк ураза аен, башкалары да матур үтәр. Исән-имин булыйк!